Ауыл турында сөйләшүебезне дәвам итеп, шушы мизгилләрдә Биектау районы Чыршы авылына Рабит ага Батулланың ядкарханәсенә сәяхәт кылырбыз. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Без тагын Чыршы авылының ядкарханәсендә, ягъни музейында. Менә дагалар турында сөйлим әле мин, ат әйберләре, ат әсбаплары белән. Менә монда минем кулда ике дага күгәреп биткән, шушы бакчадан чыккан инде. Ләкин дагалар төрле. Менә бусы 6 кадакта. 6 кадак. 1 2 3, 1 2 3. Монсы 8 кадакта. 1 2 инде хәзер тишекләрдә менә 1 2 3 4, 1 2 3 4. Нәрсә? Кайсы атларга бу кадак дагаланган? Менә монсы легкий кавалерия, ягъни җиңел сугыш атларына, җиңел чаба торган атларга. Бусы инде йөк атлары. Анан инде аның туягы зур булган. Аны менә Сөембикәнең турыны Феликс Юсупов үзенең көндәлекләрендә бу даганы татар дагасы ди. Ул үзе татар нәселеннән Сөембикәнең турыны булгач, һәм ал үзенең Ялтадагы йортында ишектән кергәч тә ди, мин кадаклаттым ди, татар дагасы ди. Мин аптырап калдым, ничек татар дагасы була икән, ул ничек рус дагасы була икән, ул дигән шикелле. Менә Феликс Юсупов шулай яза татар алтыда. Чөнки легкий кавалерия, теге татарларның атлары җиңел булган. Алар бит яшен тизлеге белән урын күчкәннәр. Шуңа күрәдер дә инде Феликс аны бит татар дагасы дип атый. Менә шушындый дагалар турындагы мәгълүмат сезгә кичкенә генә мәгълүмат. Хәзер менә бу нәрсә. Атлар килә! Кагылың! Кагылың, тапталмагыз! Тапталмагыз! Бу атның дугасына эленгән шөлдер дип атара. Шөлдер. Бу теге почта йөртә торган атларның дугасына тагыла, чөнки монда кара бураннарда кешеләр ат килгәнен ишетмәскә мөмкин, күрмәскә мөмкин име. Менә шуңа күрә бу сигнал, сак булыгыз, таптала күрмәгез дип. Аның җанына әле кыңгырау да була. Кыңгырау менә шулай шалтыр, менә почтовой дилижансларга тага торган булалар бу шөлдерләрне. Бу да җиздән эшләнгән, яңгыравыклы матур тавыш. Менә шушындый бер кичкенә генә мәгълүмат сезгә име. Хәзер менә бunda камыт. Хомут дип атала ул. Русча бу камыт. Атның муенына кабыт кигезәләр бит. Менә монда киездән эшләнгән. Менә бу атның муены сукмасын өчен, камыт сукмасын өчен, ягъни кырмасын өчен тиресен, менә шулай аңа бит түшәгәннәр. Аннан соң аны тагын бият, менә бусы бият дип атала. Спасательный круг дигән шикелле масада менә монда шөйлдерек булырга тиеш. Атның муенын дуганы кысар өчен монсы камыт бавы дип атала. Менә атка бәйле тагын бер әсбабыбыз бар безнең ядкарханәдә. Бу атка җигелә торган арбаның алгы тәгәрмәче, сыңар тәгәрмәче. Менә монда күчәр кергән. Менә ничек итеп эшләнгәннәр, карагыз әле. Тулысы белән бөгелмәгән менә бу. Менә кисәкләп, аннан соң менә монда калай белән, шурык белән беркетелгән. Менә монсы киги дип атала. Киги, спицы дип атала. Тәгәрмәч кигиенә таяк тыкты ди. Ягъни күчермә мәгънәсендә эшенә комачаулады дигән сүз. Менә бу күчәр. Күчәр ул ана шушындый теге буҗра белән тыгызланган. Менә монсы тугым. Менә бу түгәрәге. Менә монда кергән бит. Ул тугым дип атала. Ягъни бер түгәрәк. Орбита дип кулланырга мөмкин менә бу сүзне. Мәсәлән, Абдулла Тукай үзенең көндәлекләрендә яза. Мин дә бардым Петербургка дигит чиләгедә ди. Дигит чиләге дигән нәрсә ул? Арбаның арткы күчәренә дигит салып йөртәләр. Дигит мае биткәннән соң тагын аны майнылар да җиңел булып китә бит. Дигит чиләге дип
Тукай үзен артык дип хисаплый. Менә бит дигит белән байлыйлар күчәрне. Күчәр ашалмасын өчен, атка җиңел булсын өчен. Дигит бик кыйбат булган. Дилижансларда әйтеп, анда бит почтовый дилижансларда, тарантасларда име байлар гына жүргәннәр дигит. Ярлыраклар дигит урынына атланмай сылаганнар. Ярлыраклар ашысы урынга име атланмай белән тәгәрмәсмәй торган булганнар. Менә шундый кызык хәлдә бар. Менә шулай итеп без әкренләп кенә якынлаштык үзебезнең ат турындагы әсбапларыбызда. Инде хәзер сау булыгыз, исән сау торыгыз.